Гәрәй Рәхим, Ләбиб Лерон, Ренат Харис Кышытканлы мәктәбе укучыларының бер юлы шул кадәр күп язучылар, шагыйрьләр, татар теле галимнәре белән очрашканы булмагандыр. Һәм менә якташлары Кылгали Гаяз Исхакый, Габдулла Тукай исемендәге премияләр лауреаты, тәнкыйтьче Тәлгать Галиуллин тормышы һәм иҗат юлы турында бүгеннән башлап алар әлеге бүлмәгә кереп якыннан таныша ала. Аның турында экспонатлар җыю безнең инде байтак еллардан бирле бара. Без менә үзебезнең кечерәк күләмдә музеебыз бар иде. Без бар идек, менә шушындый мөмкинлек чыккач, быел аның музеен зурайтырга дип уйладык. Бу фикеребезне безнең район җитәкчелеге дә хуплады. Тәлгать Галиуллин музеендагы тәүге экспонатларның берсе ул Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясын алу өчен җыелган документлар җыентыгы һәм тагы бер истәлеклесе 1982 елда бирелгән КАМАЗ төзелеше ударнигы исемен алу турындагы таныклык. Әлеге музейда тарихи әйберләр күп түгел, аны баету өстендә мәктәп коллективы галим үзенә көч куячак. Туган авылымда музей ачу ул әлбәттә бик зур мәртәбә һәм бик шатлыклы вакыйга. Менә дигән музей монда миңа бик ошады, чөнки менә минем бөтен тормышым, бөтен гомерем, бөтен иҗатым менә күпмедер күләмдә монда чагылыш тапкан. Тәлгать Нәбиевичка багышланган шушы күргәзмә музейны караганнан соң шуны әйтә алам, бу әйбәт башлангыч, әмма ләкин бу башлангычны әле чын музей итәсе бар. Музей итүдә бу авыл кешеләре генә түгел, район бөтенесе, шәһәр, Нурлат барысы да катнашырга тиешләр. Көн дәвамында язучылар берлеге әгъзалары төркемнәргә бүленеп, районның берничә авыл мәдәният йортында укучылар, укытучылар, яшьләр белән очрашты. Кичен Нурлат балалар сәнгать мәктәбендә шәһәр мәктәпләре татар теле укытучылары һәм укучылар белән әңгәмә. Очрашуның максаты татар телен саклап калу, мәдәнияттен, гырыф-гадәтләрен. Минем әйтәсем килә, менә шулай бердәм булганда, бергә булганда, шундый очрашулар булып үткәндә без аны эшләрне дәвам иттербез. Татарстанның танылган язучылары, шагыйрьләре һәм тел галимнәре катнашында узган татар әдәбияты бәйрәменнән тулырак язманы пәнҗешәмбе эфирга чыгучы Нурлатның тапшыруыннан карый аласыз.